Сәлам дуслар! Бүген без сезнең белән татар егете биюен өйрәнәчәкбез. Беренче хәрәкәт. 3 почмак. Әйдәгез, тагын бер тапкыр кабатлыйк. Икенче хәрәкәт. Бырма. Өченче хәрәкәт. Чалыштыру. Кабатлыйбыз. Дүртенче хәрәкәт. Кадак кагу. Кадак кагу хәрәкәтен ике аяктан да эшләргә мөмкин. Бишенче хәрәкәт. Бишек. Хәзер кабатлыйбыз. Кулларга игътибар итегез. Барлык эшләнгән хәрәкәтләрдә безнең кулларыбыз ничек кушакта, шулай ук кыркырыйда һәм түбәтәйдә урнашырга мөмкин. Мәсәлән, чалыштыру. Кулларыбыз кушакта. Шулай кыркырыйда һәм түбәтәйдә. Хәзер бу барлык хәрәкәтләрне кушып, без бийле алабыз.